إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ғаламнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен: Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне халык иткән, яраткан Раббыгыздан куркыгыз. Кайсысы сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән шул Аллаһ хакы өчен сорыйсыз, шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөреслектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр." Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безне бу дөньяга барлыкка китерде. Безгә яшәргә барлык шартларын тудырды. Әмма ләкин шуның белән әле бу дөнья бәлаләр, авырлыклар урнында булып тора. Һәм бу авырлыклар һәрбер кешегә, һәрбер адәм баласына әзме, күпме булса да тия. Бары тик ахирәттә генә, бары тик Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешкәндә генә мәңгелек рәхәтлек, мәңгелек нигъмәт һәм бер кашында битми торган рәхәтлекләр генә булып торыр. Шуның белән бер рәттән әйтеп узырга кирәк, шул авырлыкларны күрә торып та төшенкелеккә бирелү, Аллаһның рәхмәтеннән өметеңне үзү бу җәмәгать тагын да авыррак һәм тагын да түбәнрәк булган хата һәм гөнаһ булып тора. Аллаһ Раббыбыз безне үзенең изге китабында һәм пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең күп хадисләрендә безнең күңелләребезне күтәрә торган, безгә оптимизм хисләрен бирә торган һәм авырлыктан соң җиңеллек килер дигән хәбәрләр белән алар тулып торалар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шул сүрәләр арасында бүген сезгә Духа сүрәсе турында әйтеп сөйлисем килә. Духа сүрәсе, ягъни иртә сүрәсе. Һәм ул чынлыкта, мөхтәрәм җәмәгать, сөендерү, тынычландыру сүрәсе булып тора. Һәм кайсы бер муфассирләр, тәфсир галимнәре бу сүрә махсус пәйгамбәрбез хакында ингән дип әйтәләр. Әмма ләкин бу сүрәдә искә алынган аятлар алар пәйгамбәрбезгә дә һәм пәйгамбәрбездән соң аның өммәтенә дә тиярлек, файда китерерлек аятлар булып торалар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм бу сүрәнең иңү сәбәбе, нигә Духа сүрәсе ингән? Пәйгамбәрбез Мәккәдә булганда күпмедер вакыттан соң пәйгамбәрбезгә вахи иңү туктала.
Коръән иңмичә тора, аятлар килмичә торалар. Һәм пәйгамбәребез бу әйбергә бик каты кайгыра. Ләкин пәйгамбәребезнең дошманнары, Мәккә мөшрикләре, Аллаһ Тәгаләгә сугыш игълан иткән кешеләр, алар һәммәсе пәйгамбәребездән көлә башладылар. Пәйгамбәребезне мыскыллый башладылар. Инде нәрсә? Раббың сине калдырдымы? Инде нәрсә? Раббың сиңа ачуландымы? Сиңа нәфрәтле булдымы? Дип әйтә башладылар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуларга җавап буларак Аллаһ Тәгалә үзенең изге кулына Духа сүрәсен иңдерә. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вад-духа вал-лейли иза саҗа, ма ваддa'aka rabbuka ва ма qala." Духа белән ант итәмен ди. Иртә белән инде нурлар таратучы, яктырып килүче иртә белән ант итәмен ди. Һәм шулай ук бүтән әйберне караңгылыкка урый торган төн белән ант итәмен дип әйтә. Һәм сине Раббың ташламады да, сиңа Раббың ачуланмады да дип әйтте Аллаһ Тәгалә. Мөхтәрәм җәмәгать, менә әгәр дә фикерләсәк, әгәр дә менә уйласак бу аятлар хакында, Аллаһ Тәгалә беренче аятында иртә белән ант итә, икенчесендә караңгы төн белән ант итә. Менә ул бит һәрберебезгә дә мәгълүм, һәрберебез дә белеп торабыз. Төнлә булганда караңгы, кешегә авыррак, салкын була төнлә, ул абына, ул төртелә. Иртә җиткәндә, һәм бигрәк тә кояшлы иртә булганда, күңел күтәрелә, эшлисе килә башлый. Күңелең нитеп нитә. Әйме, менә гел рәхәтлек тоя башлыйсың. Көн җылына, матурлана, син хузурланасың. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә ди? Шулай ук кешенең тормышында да бар иртәләре, яктырып килүче, күңелгә рәхәтлек керүче вакытлар бар ди. Шулай ук бар караңгы төннәр. Караңгы төннәр каплап ала торган авырлыклар һәм төрле инде шушындый вакытлар. Һәм шуңа күрә менә бу иртә белән төн алар бер-берсен алмаштырып торалар. Шулай бит? Менә тормышыбызда һәр вакыт төн, төннән соң килә иртә, аннан соң өйлә вакыты, аннан соң кояш пай, яңадан төн, яңадан көн. Шулай итеп бер-берсен алмаштырып, алар дөньяны барлыкка китергәннән соң кыямәт көненә хәтле шулай дәвам итәчәкләр. Һәм шулай итеп безнең тормышыбыз да нәкъ шулай, мөхтәрәм җәмәгать. Була кайсы бер вакытларда авырлыклары, була кайсы бер вакытларда җиңеллекләре. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сине Раббың ташламады да, эй Мөхәммәд. Сиңа Раббың ачуланмады да дип пәйгамбәребезне сөендерә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валал ахирату хайрул лака минал ула." Һәм синең киләчәгең синең хәзерге тормышыңа караганда хәерлерәктер дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм монда киләчәк тормышың белән хәзерге вакыт тормышың ул ахират белән дөнья. Һәм шулай ук бу пәйгамбәребезгә дә һәм аның өммәтеннән булган һәрбер кешегә дә бу махсус булган аятлар. Безнең тормышыбыз ул кирәкле, ул тиешле. Әйме, тормышыбызны алып барырга тиешбез. Ләкин аннан да әһәмиятлерәк безнең ахират тормышыбыз. Нәрсә без әзерлибез ахират тормышыбызга? Нинди багаж без алып барабыз? Нинди изгелекләр без кылабыз? Үзебез белән әҗәл килеп җиткәч, безне кафелне кабергә төшереп куйгач, үзебез белән нәрсә калыр? Машиналарыбыз калырмы? Йортыбыз калырмы? Балаларыбыз калырмы шунда, күп санлы балаларыбыз? Матур хатыныбыз калырмы? Бер үзебез булырбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм безнең белән булган әйберләр ул бары тик безнең гамәл дәфтәрләребез. Изгелек гамәл дәфтәре яки гөнаһлар гамәл дәфтәре. Нәрсәң күбрәк булса, шул якка, шул рәвешкә барырсың, Аллаһ сакласын. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә яңадан искәртә, ахиратыңны кара дип әйтә. Ахиратың өчен уйлан ди, ул сиңа хәерлерәктер ди. Вала сауфа ю'тика раббука фатарда. Аллаһ Тәгалә әйтә, һәм сиңа Раббың һичшиксез сиңа бүләк итәчәк, һәм син аннан риза булырсың дип әйтә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Тәгалә әлбәттә үзенең рәхмәтен кемгә тели шуларга бирә. Үзенең кулларыннан, үзенең мәхлукларыннан кемне ярата, кемгә тели шуларга шушы рәхмәтен тапшыра. Һәм пәйгамбәребезгә биргән шушы хусусият дип әйтәбез, особенность дип әйтәбез. Пәйгамбәребезгә Аллаһ Тәгалә нинди биргән иде? Нинди рәхмәт иде? Пәйгамбәребезгә Коръән бирелде. Шулай ук пәйгамбәребезгә күплелек бирелде.
Кыямәт көнендә мөмин мөселманнар өммәте иң зур өммәт булачаклар Аллаһ Тәгалә каршында басканда. Шулай ук Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә Кәүсәр елгасын бүләк итте. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезгә башка пәйгамбәрләрдән айырма буларак пәйгамбәребезгә шәфәгатен бирде. Һәм кыямәт көнендә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям өммәте өчен шәфәгать кылачак. Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә кылып, Аллаһ Тәгаләнең гөнаһларны ярлыкавын сораячак. Һәм безгә дә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә биргән иң зур нигъмәт, галимнәр әйтүенчә, ул Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы. Аллаһ риза булса, бөтен бер дә кирәк түгел. Аллаһ риза булса, синең бу дөньяңда, синең ахиретең дә төгәл булыр, камил булыр, бер әйбергә дә мохтаҗ булмассың. Шуңа күрә хадистә әйтелә, Аллаһ Тәгалә җәннәт әһелләренә әйтер ди: "Ухиллу алейкум ридвани, фала асхату алейкум абада." Мин сезгә ди үземнең ризалыгымны бирәм, һәм сезгә бер кашан да ачуланмаячакмын дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу иң зур нигъмәтләр, мөхтәрәм җәмәгать. Җәннәттә нәрсә генә эшләсәң дә, нинди генә гамәл кылсаң да, Аллаһ сиңа бүтән бер кашан да ачуланмый. Аллаһ гел синең белән риза булачак. Алга таба Аллаһ Тәгалә әйтә: "Алам яҗидка ятиман фаава, ва ваҗадака даллан фахада, ва ваҗадака аилан фагна." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Һәм Раббың сине ятим килеш калганнан соң сиңа тәрбия бирмәдеме?" дип әйтә. Мөхтәрәм җәмәгать, ятим дигән сүз ул балиглыкка ирешкәнчегә кадәр әтисен югалткан кеше дигән сүз. Бер ана белән ятим кеше була ала, Алла сакласын. Әмма ләкин анасы белән генә калган бала ул ятим. Анасы яки атасы вафат булса, ул бала ятим. Ләкин әтисе исән булса, әнисе булмаса да ул бала ятим түгел. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аның тормышыннан без беләбез, аның әтисе ана карнында булганда ук вафат булды, әтисе Габдулла. Әнисе Әминә 6 яшьтә вафат булды. Бабасы шушы Мөхәммәдне саллаллаһу алейхи ва саллям тәрбияләгән, үз кочагына алган бабасы 8 яшьтә вафат булды. Пәйгамбәребезгә 8 яшь булганда бабасы вафат булды. Һәм шуннан соң пәйгамбәребезне үз баласы итеп, якын итеп, аның дядысы Әбу Талиб аны үстерде һәм аны кеше иттәннән, аннан яшь егет, көчле егет итеп, шулай матурлап, күркәм итеп тәрбияләде, мөхтәрәм җәмәгать. Бу да Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте түгелмени? Шушындый рәвештә кечкенә вакытта әти әниең дә юк, яраткан бабаң да үлде. Сине дядяң тәрбияләп, шулай матурлап, үз баласы кебек яратып үстерә. Һәм менә бу җәмәгать, әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең тәрбиясе тигәнлеген күрсәтә. Шулай Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ул сине адашкан хәлдә табып, сине хак юлга чыгармадымы?" дип әйтә. Пәйгамбәребез элек ул хаклыкны белми иде, Аллаһ Тәгаләнең барлыгын белми иде. Әмма ләкин Җәбраил килеп пәйгамбәребезгә өйрәтеп, нәрсә эшләде пәйгамбәребез? Пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләне таныды. Аңа гына гыйбадәт кылды. Аңа тиңдәш китермәде. Һәм бөтен гомерен шушы пәйгамбәребезгә, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылуга багышлады. Һәм бу безгә дә кагыла, мөхтәрәм җәмәгать. Менә без үзебез әлхәмдүлилләh килдек Аллаһ йортына, килдек намаз укырга, килдек җомганы башкарырга. Бу Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән нигъмәте түгелмени? Ничәмә кеше агуланып, төрле нәрсәләр белән гөнаһлар эшләп, төрле сүзләр әйтеп, үзләрен, тормышларын шушындай пычраклыкта үткәрәләр. Ә син монда тәһарәтләнеп мәчеткә килгәнсең. Син кайтып балаларың белән бергә намазга басасың. Син һәм хатының намазда бергә ураза тотып гомер итәсез. Бу Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте түгелмени? Бу әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең зур бер нигъмәте. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ваҗадака аилан фагна." Һәм ул сине ярлы хәлдә тапты һәм сине байытты дип әйтә. Пәйгамбәребезнең балалары күп иде. Пәйгамбәребезнең хәле мөшкил иде. Ул бай түгел иде. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә аны байытты, Аллаһ Тәгалә аны рәхәтлеккә чыгарды, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук бу да һәммәбезгә дә кагыла. Аллаһ Тәгалә дәвам итә, һәм әйтә: "Фәәммәл ятима фәлә тaqhar." Һәм шуңа күрә шушы нигъмәтләрне белгәннән соң, таныганнан соң, син ятимнәрне кыерсытма дип әйтә. Ятим кеше сиңа җавап бирә алмый. Гадәттә ятим это угнетенный. Аның арттан аны яклап торучы кешесе юк. Шуңа күрә бигрәк тә ятимне башка кешеләрне кыерсытырга ярамый. Аллага зулымлык күрсәтергә ярамый. Әмма ләкин айруча ятимнәргә дә синең әшәклегең тиергә тиеш түгел. Әгәр дә тия икән, бу җәмәгать гади генә гөнаһ түгел. Бу бик зур гөнаһ.
Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва аммас-саиля фала танхар". Соранып, теләнеп торганчыны да, соралып, теләнеп йөргән кешене дә кума дип әйтә, каты бәрелмә дип әйтә. Кызганыч, ләкин алар Пәйгамбәрбез заманасында булганнар, алар урта гасырларда булганнар, алар бүген дә бик күп алар, мөхтәрәм җәмәгать. Мәчеттән чыккандамы, вокзал янындамы, башка җирдәме, әйме, кеше нинди генә булмасын, бәлки араларында чыннан да авыр хәлгә төшкәннәре бардыр, бәлки араларында кемдер инде эшләмичә теге иждивенчествога ияләшеп, шулай соралып яшәргә күнеккәндер бәлки. Әмма ләкин бездән таләп булган әйбер аларга каты бәрелмә. Телисең икән бир дә эндәшмә. Теләмисең икән бирмә. Сиңа бер кеше дә аларга обязательно сиңа фарыз бирергә дип әйтми. Әмма ләкин бирмәгәндә каты бәрелмичә, сукмыйча, явызлыгыңны тидермичә, ул кешеләрдән кырыйдан үтеп кит дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм соңгы аяты: "Ва амма би ни'мати раббика фахаддис". Һәм Раббың ниъмәтләре хакында уйлан, төшен, һәм шул хакта сөйлә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм галимнәр әйтәләр, монда ди кеше ди сөйлә дигән сүз ниъмәтләр хакында, яхшылык, шушы рәхәтлеге хакында сөйлә дигән сүз иң беренче итеп үз эчендә сөйләсен дип әйтә. Үз эчендә уйлансын, кырыена әйләнеп карасын тирә-ягына, хатынына карасын, балаларына карасын, яши торган урынына карасын. Шуларны күреп Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булсын, шөкерле булсын. Без еш кына, мөхтәрәм җәмәгать, кызганыч, әмма ләкин без үзебезне, без авыр, без начар, без шундый фәкыйрьлектә яшибез инде дип, без еш кына үзебезне кызганабыз. Әмма ләкин бу бик зур хата. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безне нәрсә дип өйрәтте? Үзеңнән өстә булганнарга карама ди, үзеңнән түбән булганнарга кара дип әйтә. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә сиңа биргән ниъмәтләрне саклауга бу эшең ярдәм итәчәк дип әйтә. Һәм шуңа күрә нинди генә ниъмәт булмасын, һәрберсендә дә Аллаһ Тәгаләне таны һәм аңа шөкер ит дип әйтә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Һәм шуңа күрә үз эшеңдә бу хакта уйлан ди һәм сөйлә ди. Кемгә сөйлә? Кайда сөйлә? Инстаграмга куеп, ниләр яздырып сөйләмә, макталма, былай эшләдем, тегеләй эшләдем дип әйтмә. Юк, мөхтәрәм җәмәгать. Галимнәр әйтәләр, сөйлә дигән сүз, ягъни шул ниъмәтләрне исеңдә тотып шөкер ит. Аллаһ Тәгаләгә шөкерле бул. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Әлхәмдүлиллаһ ашарга ризыгым бар. Әлхәмдүлиллаһ яшәргә урыным бар. Әлхәмдүлиллаһ миңа терәк булырдай балаларым үсеп килә дип шөкерле, рәхмәтле булырга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Менә шул сүзләрең синең авызыңнан чыгарга тиеш. Шөкер һәм рәхмәт сүзләре. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз шуңа күрә Qur'anda Luqman Hakim сүзләрен китерә. "Ва лaqad атайна Luqman al-hikmata an yashkur lillah, wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi, wa man kafara fa inna Allahu ghaniyyun hamid." Һәм без ди Luqmanга хикмәт бирдек ди, һәм аңа әмер иттек әйтергә ди, Аллаһка шөкерле бул. Кем шөкерле булса, аның әсәре, аның ахырдан килә торган последствиялары кире үзеңә кайтачак ди. Үзеңә шөкерле булачаксың ахыр чиктә дип әйтә. Әмма ләкин кем шөкерсез булса, кем неблагодарный булса, кем күферлек күрсәтсә, Аллаһ Тәгалә аның шөкер итүенә мохтаҗ түгел. Аллаһ бай һәм Аллаһ макталучы дип әйтә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә кирәкми безнең рәхмәт, әлхәмдүлиллаһ дип әйтүләребез, безгә ул кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Без Аллаһ Тәгаләгә мохтаҗбыз. Һәм без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә мохтаҗ булып яшәргә инде тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә ушбу кичкенә сүрәләр аша үзенең күп хикмәтләрен җиткерә һәм безгә тирән эчтәлекле аятларын иңдерә. Шуңа күрә хәтта намазда укыла торган гадәти кичкенә сүрәләрнең тәфсирләрен өйрәнсәк, һәммә безгә дә нур өстенә нур булыр, һәммә безгә дә файда өстенә файда булыр. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.